Тапшыруның алдагы котлау сәламен без Иске Мастяк авылына юллыйбыз. Бүген үзенең 45 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Алиева Галия Дәүләтшевна каршылый. Матур гомер бәйрәме белән ихластан аны Сызран шәһәреннән кызы Гөлия, кияве Ринат, оныклары Эльвина һәм Эмилия, кодагысы Роза, кодасы Абдрәшит котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Бер бала адашкач сораганнар: "Синең әниең кем соң?" дип. "Иң гүзәл кеше минем әнием" дип җавап биргән бала. Без балалары өчен иң гүзәл, сабыр, акыллы, тәвәккәл кеше ул әниебез. Әниебезнең шул кадәр күңеле матур, акыл зиһене сыкландырырлык. Без аңа сокланып, аннан бары үрнәк алып яшәргә тырышабыз. Әни, бүген син бик бәхетле, киләчәгең тагын да бәхетле булсын. Син өебезнең нуры, безнең өчен һәр чак олы җанлы, киң күңелле кеше. Таянычыбыз, киңәшчебез, ярдәмчебез, ә оныкларыңа кадерле дәвәни. Әтиебез белән бергә инне иңгә куеп, безнең өчен үрнәк гаилә булып матур яшәп киләләр. Мине үстереп, укытып, башлы күзле иттегез. Хәзерге көндә үз гаиләм белән яшәп, туган нигезгә кайтканда, кочак җәеп каршы алуың өчен зур рәхмәт сиңа, әни. Балаларыбызны да үстерешергә ярдәм итүең безгә бик олы булып тора. Киявең белән дә син уртак тел табып, туз булып, улың белән аралашканда яшәп киләсең. Тормышыбызга ямь өстәп, кайгы-хәсрәтләр күрми, алдагы көннәреңдә дә сау-сәламәт булып, мул тормышта безнең шатлыкларга сөенеп яшәргә язсын. Барысы өчен дә мең рәхмәт сиңа, әни. Бу гомерләр искән җилләр кебек, сизелмичә үтеп китәләр. Гомер юлларында бәхет теләп, гел елмайсын якты иртәләр. Җан рәхәте бирсен Ходай сиңа, тән сихәте бирсен гомергә. Насыйп булсын әле озак еллар кунак булып җирдә йөрергә. Тәрәзләрдә утлар балкып янсын, гөрләп торсын иде нигезебез. Сагынып көтсен иде безне газиз әни, өзелеп көтсен иде газиз әбиебез. Хөрмәтле кодагыебыз, җиттең син бик матур гомерлешеңә. Мин бала оныкларым теләкләренә кушылып, сине шулай ук ихластан матур юбилеең белән котлап китәсем килә. Син шын хатын-кыз үрнәге. Уңган хуҗабикә генә түгел, бик ачык шат күңелле кардәш җанлы якыныбыз да. Һәр вакыт бер-беребезне аңлашып яшәвебездә безне бик шатландыра. Бу алда да шулай булсын. Юбилееңдә сиңа кырыштай саулык исәнлек, олы шатлыклар телибез. Матур киләчәк картлыгыгызны бергәләп, бала оныклар рәхәтенә күмелеп каршы алыйк. Кодагыга 45 тулды. Без ихластан котлыйбыз. Йөрәкләрдән теләкләрне чын күңелдән юллыйбыз. Бәхетле бул, озак яшә, көтсен алда сөенеш. Язмасын әле татырга сезгә олы көенеш. Хөрмәтле Галия Дәүләтшевна, чын күңелдән бар теләкләргә кушылып, без сезнең хөрмәткә җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Uzan күпме гомерләр, узада күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарын, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хатирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Туганнарым янында яшәр шатлыкка күмелеп, тагын да фәрештәгә тиң гүзәл зат безнең өчен горурлы, сокландыра барыбызны синдә булган сабырлык. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа
кадерле син безгә парлы җырлы гомерләрдә җитче әнием син йөзгә юбилеем менә бүген узган күпме гомерләр узса да күпме